Selam kızlar malalar. Siz Quyanның күзләре нигә кылы икәнен беләсезме? Белмәсәгез, әкиятне тыңлагач беләчәксез. Әкиятне башлыйбыз. Бер вакыт шулай, Куян йөгереп йөри арый һәм куак төбенә ял итәргә утыра. Утыруы була, минем каршысына төлке чыга. Син менә бу исән генә йөрисеңме, ди төлке. Куян бик курка, сөйләшеп тору вакыт түгел. Бер сикерә дә, юлга карамыйча йөгерә. Төлке нишләгән дисезме? Әлбәттә, Куян артыннан чапкан инде. Төлкенең артка калуын күреп, Куян тынычланып куя. Уф, котылдым ахры, дип сөенергә дә өлгерми. Ниндидер бик йомшак әйбергә килеп төртелә. Куянның коты оча. Караса, бүренең корсагына килеп төртелгән икән. Куян ышкылык тота артка тайпыла. Бу чаклы тәрбиясез булырсың икән. Бәреп йыга яздың бит, үзең гафуда үтенмисең, дигән бүре. Мин, дигән Куян. Ярар, ачуланмыйм инде, дигән бүре. Куян үзе дер килә, үзе бүредән күзен алмый икән. Әллә дускай, син мине күрүгә шат түгел инде? Куян бик тырыша торгач, юк, дигән сүзне әйтә алган. Юкмы ни әле? Тотып ашыйм мин сине хәзер, дигән бүре. Юк, мин әйтим әле, дигән Куян. Мин бик шат, ләкин мине алданрак төлке күргән иде. Күрсәни? Ул күргәч, мине улашарга тиеш. Нәрсә алыгыртыйсың тагы? Сине кем күрүдә минем нинди эшем бар? Башка хәйләмәссең, тотам да ашыйм хәзер, дигән бүре. Шамый гына тор әле, дигән шул чаклы хәле бетеп чапкан төлке. Минем Куян ул, дигән ул. Нәрсә дидең? Ашамый тор дидем, дигән төлке. Шул вакыт төлке белән бүре бер тузып сугышырга тотыналар. Минем Куян дидем ул, дигән бүре. Юк минеке, ди төлке. Исләренә килеп, төрле якка карасалар, Куяннан җилләр искән. Төлкенең ачуы чыга. Менә күрдеңме? Үзең дә ашамадың, мине дә аш калдырдың. Икегә бүлсәк тә булган булыр иде әле, дигән төлке. Ник соң аны алдан әйтмәдең? Сорадыңмы соң? Дип улап куя бүре. Уламасана, әйдә Куянны куып тотыйк. Булавыл, әйдә тизрәк, дигән бүре. Әйдә, син эзенә бар, мин аның алдына чыгам. Ике яктан китерәбез дә кысабыз, дигән төлке. Була, әйдә киттек, дигән бүре. Икесе дә тегене куа китәләр. Куян шул вакытта рәхәтләнеп әкрен генә бара икән. Кызык иттем икесендә, дип мактана йөгереп бара икән. Шул вакыт әйләнеп караса, бүре аның эзенә төшкән. Кызурак чаба башласа, ни күрсен? Төлке аның юлын кисеп бара икән. Куян нишләсен? Озын кулакларын сыртына сала да, ышчагына арт аяклары ал аякларын узып баралар икән. Йөрәге дөп тибә, бер күзе бүредә, икенчесе төлкедә. Шулай йөгерә торгач, Куян икесеннән дә кытыла. Шушы көннән башлап, Куянның күзләре ике якка карый торган булып калганнар. Һәм Куяннарга озын колак дип кенә түгел, кылый күз дә дип дәшә башлаганнар икән. Менә шулай инде, дусларым. Белдегезме инде, Куянның күзләре нигә кылый булып калганын? Бүгенгә мин сезнең белән сау булышам, сау булыгыз.